Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barcha maqtau hamd sanalar Rabbimiz Allohga g'ana tiyishli. Ул гына безгә барча ниъмәтләр биреп, шушы галәмнәр белән идарә итеп тора, һәм безгә шушы җәннәт юлын күрсәткән, Qur'anны алып килгән сөйкле Пәйгамбер саллаллаһу алейһи рухана салават шәрифләр барып ирешсә иде. Менә без инде Рамазан айы дәресләрен дәвам итәбез. Һәм менә карый башлаганык, уразадан тыш тагы нинди өстәмә изгелекләр кылып була. Шуның берсе алдык инде Qur'ан укырга дип. Һәм менә икенчесе шушы Qur'ан укудан бик якын булган Рамазан аенда күп итеп эшләнергә хәерле гамәлләрдән булган изгелек, ул да булса Аллаһны күп итеп зикр итү. Ягъни гарәп телендә зикр диләр инде, зикр, безнең телдә инде зикр диләр инде. Ягъни моның ике мәгънәсе бар. Зикр дигәндә инде истә тоту, ягъни Аллаһ Тәгаләне һәр вакытта да истә тоту булса, икенче аның мәгънәсе Аллаһ Тәгаләне мактау, хәмд, сәнәләр, тәсбихләр әйтү. Бездә инде шушы зикр дип йөртелә. Әмма ничек кенә алмасын, ике мәгънәсе дөрес, ягъни Аллаһны мактау, шул ук Аллаһны истә тоту дигән сүз. Мусульман кешесе һәр вакытта инде Раббысын, үзенең хуҗасын, үзен бар итүче, аңа ризык бирүче, аңа барча ниъмәтләрне биреп торучы, аны барча бәлаләрдән саклаучы Раббысын һәр вакытта истә тотып, аны мактарга тиеш. Чөнки ул гына бу дөньяда аны яшәтә. Ул гына эчәргә суын бирә, суларга һавасын бирә. Шуңа да инде ул үзенең хуҗасын, хакыйкый илаһын мактап, аңа инде төрледән-төрле хәмд сәнәләр әйтеп торырга, шөкер итәргә тиешле. Әгәр дә инде ул сәламәт, фитри, хакыйкый иманда булса. Һәм бигрәк тә менә шушы зикр итү, Аллаһ Тәгаләне мактау, төрле хәмд сәнәләр, тәсбих, тәһлил, тәхмид сүзләрен әйтү Рамазан аенда тагын да инде хуплана. Чөнки уразабызның дәрәҗәсен күтәрә шушы зикр. Ничек менә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи үзенең бер хадисендә әйтте бит, ул хадис безне Сәһл ибн Муаз Анас ибн Җухани дигән сахабадан риваят ителә. Аның әтисе әйткән, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи нән бер кеше сораганда, әнә раҗуля сәәлә фәқала әйю саимина аъзаму әҗран, кайсы ураза тотучыларның уразасы тагын да инде әҗерлерәк, саваплырак дигәч, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Кала аксарахум лиллаһи зикран ди. Иң күп Аллаһны зикр итүчеләрнең уразасы ди, саваплырак ди, дәрәҗәлерәк ди, Аллаһ Тәгаләне инде зикр итмәүчеләргә караганда. Шуңа күрә, әгәр дә без уразабызның тагын да камил булуын, әҗрле булуын, тагын да инде савабы күбрәк булуын инде телибез икән, безгә димәк нишләргә кирәк инде? Аллаһ Тәгаләгә күп хәмд сәнәләр әйтергә, күп итеп Аллаһ Тәгаләне мактарга. Алхамдулилlah, зикрен бер авыр гыйбадат түгел. Субханаллах, субханаллах, субханаллах дип йөрибез икән. Алхамдулилlah, алхамдулилlah, алхамдулилlah. Ла илаха илляллах вахдаху ла шарика ла, лахул мулк ва лахул хамд ва хува ала кулли шайин кадир. Яки истигъфар кылабыз икән. Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Һәм инде иң хәерле зикр ул Qur'ан уку. Белгән сүрәләребезне яттан укып йөрибез икән. Шулай инде зикрнең иң улуг дәрәҗәсе, иң улуг төрләре булып тора инде. Һәм шулай галим Пәйгамбер саллаллаһу алейһи Тирмизи җыентында килгән сахих хадисендә әйтте, менә шушы зикрнең өстенлеген күрсәтеп, әлә унаббику би хайри аъмаликум ди. Сезгә ди хәбәр биримме ди иң хәерле гамәлләрнең берсен ди. وأرفعها في درجاتكم, һәм инде дәрәҗәләрегезне күтәрә торган, сезнең дәрәҗәгезне инде югарыга күтәрә торган. وخير لكم في انفاق ذهب والورق, шушы алтын, көмеш һәм акча сарыф итүгә караганда да өстенрәк гамәлләрне күрсәтимме дигәч, قالوا بلى, әлбәттә диләр сахабалар. Нәрсә диде? Зикруллаһи Тәгалә, Аллаһ Тәгаләне зикр итү ди. Һәм чынлап та һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләне зикр итү ул күрсәтә инде менә бу кешенең калбе диге, күңеле, аның
йөрәге Аллаһы Тәгалә белән инде бәйле булуын. Чөнки ул һәр вакытта да инде Аллаһы Тәгаләне менә бер нәрсә эшлисе булса да, иншалла, Аллаһ теләсә, ашар алдыннан да бисмилла дип шушы ризыкны Аллаһы Тәгалә белән, Аллаһ Тәгалә исеме белән башлыйм дип күрсәтә бит инде. Моның шушы ризык, Аллаһ ризык бирүенә Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтен белдерә. Бигрәк тә ашап бетергәч әлхәмдүлилләh дип бу бит инде күрсәтә нәрсәне. Аллаһы Тәгалә белән күңеле бәйле шушы ризык Аллаһы Тәгалә бирде, шуңа күрә биргәнен крамияны шөкр итәм дип, һәм иннән чыгып киткәндә дә бисмиллаһи тәвәккәлту аля Аллаһ ва ла хаула ва ла куввата илля биллаһ дип чыгып китә икән. Бу күрсәтә, өйдән чыкканда да бу тәвәккәлли, бу өмет итә, бу саклауны, яклауны кемнән тели? Аллаһы Тәгалә. Бу күрсәтә аның күңеле Аллаһ белән бәйләнешен. Бу инде Аллаһ каршында иң сөекле. Чөнки аның калбе Аллаһ белән, күңеле Аллаһ белән бәйләнү турында. Һәм Аллаһы Тәгалә менә Коръән аятларында да шулай ук бик күп аятларында үзен зикр итәргә, тәсбих саналар әйтергә куша. Мәсәлән, Әхзаб сүрәсен карасак, я әйюһәлләзина аману зкуруллаһ зикран кәсира. Эй сез иман китерүчеләр ди, мусульманнар дими, иман китерүчеләр ди. Yani imanның Аллаһы Тәгалә барлыгына, берлегенә, фәрештәләренә, пәйгамбәрләренә, барча китапларына, үлгәннән соң терелүгә, ягъни кыямәт көне, язмышның яхшысына, яманына да шушы бөтен иманның алты төп нигезенә ышанучыларга Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә. Я әйюһәлләзина, эй иман китерүчеләр ди. Аману зкуруллаһ, Аллаһны ди зикр итегез ди. Һәм зикран кәсир, күп итеп зикр итегез ди Аллаһы Тәгалә. Ягъни һәр вакытта да менә безнең бит инде иртәнге зикрләр бар, кичке зикрләр бар. Шулай бит инде иртәнге намаздан соң әйтелә торган аерым зикрләр бар, кояш чыкканчы. Безнең дә чыкты бит инде көндә кирәкле дуа зикрләр, анда да бар ул. Теге мусульманның калканы дигән иң кирәкле дуалар һәм башка шушы дуа китапларында шушы иртәнге һәм кичке зикрләрне язылган. Менә шул һәр иртә белән кояш чыкканчы иртәнге намаздан шушы зикрләрне укыйбыз икән, инде бу күрсәтә күңелебез Аллаһ белән бәйле булуын. Һәм әле шушы икенде намазыннан соң инде акшам намазына хәтлек әгәр дә онытабыз икән, рөхсәт ителә. Акшам намазыннан соң кичке зикрләрне әйтәбез икән, инде шулай күрсәтә, менә шушы бурычыбызны үтәгәнебезне. Чөнки менә шушы иртәнге кичке зикрләрне әйтеп тору Аллаһ каршында шулай бер хәерле гамәл булып тора. Әле бу зикрләрне әйтү шулай үзебезгә файда. Шушы иртәнге кичке зикрләрне әйтәбез икән, бу бер адым, бер сәбәп була үзебезне сихрдән, бузумнан, күз тиюдән саклауга. Чөнки бу үзенә күрә бер иммунитет, антивирус. Чөнки менә шушы Аллаһ Тәгаләне зикр итү ул чисталык, паклыкны күрсәтә. Чиста пак җиргә пычрак керәлми. Бузыклык пычрагы, сихр пычраклыгы, күз тию пычраклыгы. Шуңа күрә буның шулай ук файдасы үзебезгә кайта. Һәм Аллаһы Тәгалә Бакара сүрәсендә дә әйтә, менә 152-нче аятны, фәзкуруни әзкуркум ди. Мине зикр итегез, мин дә сезне истә тотырмын. Әгәр дә без Аллаһы Тәгалә һәр вакытта да истә тотучылардан булсак инде, димәк Аллаһы Тәгалә дә безгә, безне истә тотып, ягъни безгә һәр вакытта да инде ярдәмгә киләчәк, дуаларыбызга җавап бирәчәк. Безне саклаячак, безне яклаячак. Ни өчен? Чөнки без һәр вакытта да истә тотабыз. Менә кешеләр белән дә менә тормышта да шулай бит. Берәр кеше белән элемтәне саклыйбыз икән, һәр вакытта шалтыратып хәлен белеп торабыз. Шулай бит инде. Анда даими ниндидер киңәш сорап торабыз. Берәр хәбәр булса хәбәр итәбез. Ягъни элемтә бар икән, шулай бит инде ул безне һәр вакытта да истә тота һәм ярдәмгә килергә омтылачак берәнди үзебезгә кирәк ярак белән мөрәҗәгать итсә. Әгәр дә инде бер кеше белән элемтәдә тормыйбыз, сирәк мире, айга бер, ярты елга бер генә искә төшерәбез икән, ул безгә ярдәм итәргә бер дә ашкынмаячак. Шулай бит инде, үзенә кирәк вакытта аны искә төшерә дә, нәрсәгә ләмен. Әмма бу мусульманның сыйфаты булырга тиеш түгел инде. Без мусульман кешесе ул хакыйкый иман әһле, ул аны истә тотамы, тотмыймы инде, әгәр дә ул ярдәм итәлә икән берәр кешегә, ул ярдәм кулы сузырга, тырышырга тиеш. Ул теге миңа файда бирми, мин аңа да файда китермим дип түгел, юк. Без бит аны эшлибез, ул кешегә файда дип түгел, үзебезгә әҗер савап алсын дип беренче чиратта. Икенче чиратта аңа файда китерер. Шуңа күрә менә бу бигүктәге иман әһелләренең фикере түгел. Миңа ярдәм итми, мин дә аңа ярдәм итәм дип, ярдәм итмим дип уйларга тиеш түгелбез. Без аңа ярдәм итә алабыз икән, кеше бездән киләбез икән, без инде эшләргә тырышырга тиешлебез. Аның файдасы үзебезгә беренче чиратта. Әҗер савап була, Аллаһ та шушы изгелек эше безгә малыбызга бәрәкәт бирәчәк, тақвалыгыбызны арттырачак. Шуңа күрә
теге ишек дип әйтәләр әле. Кешедән файда булса гына, аңа ниндидер ярдәм итәм дип ниятләп йөрү, теге потребительское отношение булырга тиеш түгел мөселман кешесендә. Һәм әле тагын менә бүгенге көндә бит нинди проблема бар безнең, бөтен нәрсә булса да, шулай бит инде, әлхәмдүлилләһ, йортларыбыз бар, машиналарыбыз бар, ризык бар, акчабыз бар, һөнәрләребез бар, эшебез бар, әмма барыбер безнең күңелдә тынычлык юк. Һаман нәрсәләр җитми безгә. Һаман канәгать түгел без. Һәм нәрсәләр гел буршуда, шулай бит тынычлык таба алмыйбыз без күңелдә. Бөтен нәрсә бар, әмма гел нәрсә җитми шикелле безгә, канәгать була белмибез. Һәм менә шушы тынычлыкны табырга, шөкерле булырга, канәгать булырга, менә монда рәхәтлек табырга, шулай ярдәм итә икән нәрсә Аллаһны күп итеп зикр итү. Бу сүзләргә дәлил була Рa'д сүрәсенең 28-нче аяты. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Аллазина аману", кемнәр иман китерделәр ди? Шарт иман китерү, хакыйкый, бөтен Аллаһ Тәгалә таләп иткән, безгә ышанырга, таләп иткән нәрсәләргә ышанган кешеләрнең ди, татмаинну кулубухум ди, ва татмаинну кулубухум, аларның калепләре, күңелләре ди тынычлана ди, нәрсә белән ди? Акча санап, Инстаграмда утырып, кино карап, музыка тыңлап, театрга йөреп, юк. Бизикрилләh, Аллаһны зикр итеп ди. Аллаһ тарафында уйлап, Аллаһны истә тотып, аңа хәмд сәнәләр әйтеп, аңа тәһлил кылып, Кур'ан укып, менә шуның белән дә инде иман әһелләренең бу шарт иман. Хакыйкый Аллаһка ышанучылар турында. Әлә бизикрилләh татмаиннул кулуб. Аллаһны зикр итеп калепләр тынычланмыймы ди? Аллаһ Тәгалә инде сорау да бирә. Һәм чынлап та менә шулай, менә бер үзегездә сынап карагыз, менә бер нәрсә борчыла башладыгыз икән. Менә күңелдән тынгысызлык, ниндидер борчу. Менә утыргыз да әйтеп карагыз әле. Субханаллах, субханаллах, субханаллах. Әлхәмдүлилләh, әлхәмдүлилләh, әлхәмдүлилләh. Яки астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Яки берәр Кур'ан сүрәсе менә. Валлаһи биллаһи таллаһи, аны аңлатып бетергесез, күңелгә шундый рәхәтлек иңә. Яки Кур'ан укый башласак, Кур'ан бит иң хәерле зикрләр. Шуңа рәхәтлек без аңлата да алмыйбыз. Әмма менә кешеләр дә әйтә, менә ниндидер гел тынгысыз борчу бар иде, бөтен нәрсә бар. Менә Кур'ан укырга өйрәндем ди, Кур'ан укый башладым ди, Кур'ан укып йөри башладым ди. Менә бу һәр вакытта иртәнге кичке зикрләрне, тәсбихләр анда, истигъфарлар кыла башладым ди, үзем дә аңламыйм, менә рәхәтлек туя башладым ди. Борчылмый башладым ди, шушы дөнья мәшәкатьләренә ди, нинди рәхәтлек иңә миңа ди, үзем дә аңлата алмыйм ди. Күп кеше менә шулай килеп әйтә. Һәм бер галим әйткән ич, менә az-zikru lil-qalbi mithlu ma lis-samak ди. Менә кешегә дә, күңелгә дә, калепкә дә Аллаһны зикр итү ди, балыкка су кирәк булган кебек кирәк ди. Менә фәкәйфә якуну халус-самак фә-иза фараqa al-ma. Менә балык ди, судан чыга икән, хәле ничек була? Ул бит тыпыршынып ята, шулай бит инде. Ул күпмедер вакыттан соң үләчәк, шулай бит. Чөнки сусыз яши алмый. Һәм безнең күңелләр дә яши, ул чын яшәү белән яши, Аллаһны зикр иткәндә, үзенең Раббысын, үзенең илаһын истә тотканда гына, аны мактаганда гына, аны кимчелекләрдән паклаганда гына, аны хакыйкый илаһ дип, ла илаһа иллаллаһ дип әйтеп зурлаганда гына. Шул вакытта гына күңелебез, калебебез яши. Әгәр дә инде менә көн рәвешендә, көне буена бисмилла дә әйтмибез, әлхәмдүлилләh дә. Бар бит шундыйлар, Аллаһтан ерак кешеләр. Кая анда күңелдә яшәү булсын? Бит мәйет була. Үләксә була. Күңелләр, калепләр яши Аллаһны зикр итеп кенә. Менә тагын бер әле хадисне әйтәсем килә, Бухари җыентыгында килә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Мен кала ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шарика ла, лахул мулку ва лахул хамду ва хуа ла кулли шайин кадир." Бу зикрне бөтен бездә күбебез белә бит инде шулай бит. Фи яумин ми'ата марра, көненә шушы зикрне 100 тапкыр әйтә икән ди. Канат лаху адл 10 риқаб ди. Якынча ди 10 кулны азат иткән кебек ди, әҗер алыр ди. Карагыз. 10 зикр. Әмма авыр бу. Менә сынап карагыз әле. Көннәр, атналар үтеп китә. Кайсыбыз менә шушы ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шарика лах, лахул мулку ва лахул хамду ва хуа ла кулли шайин кадир дип. Соңгы тапкыр кайчан көн буена 100 тапкыр әйтте. Ни өчен авыр? Аны тыла. Афиллектә. Белмибез.
яки шушы фазилетін. Шуңа күрә шундай зур әҗер әзерләнгән. Әле бу гына түгел, тагын нәрсәдә? Кутибат лаху миату хасана, 100 изгелек язылады. Уйлап кына карагыз, 100 игелекле, хәерле гамәл язылады. Ва мухитат анху миату сайя, шулай ук 100 гынах сөртеләде. Монда сүз бар инде, кичкенә гынах турында, чөнки зур гынахлар өчен безгә тәүбә кирәк. Әмма бәрабәр безнең бит кичек гынахлар да җитәрлек. Ва канат ла хирзан мин аш-шайтан яумаху ди. Нәрсәдә? Яумаху залика хатта юмси. Шушы көне ди, менә иртә белән әйтте икән, кояш чыкканчы 100 тапкыр шушы зикерне. Кичкә хәлекти шайтаннан сакланырды, шайтанның вәсвәсәсеннән ди. Шайтан рәвешендә килгән кешеләрнең ди мәкерлегеннән ди. ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك. Һәм бүтән бер кешедә мондай изгелек белән килә алмасты, иллә дә мәгәр шундай зикр әйтеп эшләгән кеше генә ди. Яки моннан да артыграк әйтүче булса ди. Ягъни мондай әҗергә башка бер кемдә тиң була алмасты, шушы инде зикрне әйткән кешедән башка ди. Һәм инде соңгы дәресебезне соңгы хадис белән тәмамлыйсак килә. Бу безнең Тирмизи җыентыгында килгән сахих хадис. Бер кеше Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям янына килә дә, "Анна раҗулан кала я Расулуллаһ" ди. Эй Аллаһның илчесе ди, "Инна шара'ил ислам кад кафрат алайя" ди. Менә бу динебезнең ди хөкемнәре минем өчен күбәйде ди, күп ди. "Фахбирни би шәйин аташаббасу биһи" ди. Миңа ди шундый гамәл җиткер әле ди, өйрәт әле ди, кайсысы белән инде мин ди канәгать була алмыйм ди, кайсысы белән ди күп әҗер туплый алам ди инде. Нәрсәде? Пәйгамбәр кала: "Ла язалу лисанука ратбан мин зикриллаһ" ди. Һәр вакытта да телең ди юеш булып торсын ди, Аллаһны зикр итеп. Ягъни телең һәр вакытта да Аллаһны истә тоту белән, Аллаһны мактау, хәмд, сәнәләр әйтү белән ди мәшгуль булсын ди. Менә бу инде күрсәтә нәрсә? Әгәр дә без бөтен гамәлләрне үтә бетерә алмыйбыз икән, әмма әҗер савап туплыйсыбыз килә икән, Аллаһка якынаябыз килә икән, телебез һәр вакытта да юеш булсын, нинди гамәл белән? Аллаһны зикр итү белән. Һәм барчабызга да Аллаһ тәүфик, хидаят бирсен ие. Менә бигрәк тә шушы мөбарәк Рамазан аенда Аллаһ Тәгаләне инде күп итеп зикр итүчеләрдән булырга. Субханаллаһи ва хәмдиһи, субханаллаһил азим. Шулай бит инде истигъфарлар кылу һәм башка инде зикрләр. Шушы зикр белән инде күңелебез пакланачак, чистараначак, һәм күңелебезгә тынычлык та иңәчәк. Аллаһ Тәгалә менә шулай ук уразабызның да әҗерен арттырырга сәбәп булсын ие, шушы күп итеп Аллаһны зикр итү. Аллаһ Тәгаләдән тагын бер тапкыр сорыйм тәүфик, хидаят, Аллаһны күп итеп зикр итүчеләрдән булырга инде һәм уразабызны тагын да әҗерле итәргә. Субханаллаһ бихамдик ва шһаду ан ла илля анта астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن محمدًا رسول